Холыклар килешмәсә. Поезд кузгалды. Җәй кунакка йөрер чак. Туганнарга, дусларга ашыгабыз. Купеда күңелле кешеләр белән туры килсәң, юл буена ни турында гына сөйләшеп бетермисең. Чаллыдан Саратовка кунакка баручы олы яшьтәге Әсмә апа яхшы юлдаш булды. Менә хәзер яшьләр тынышып яши алмый. Тегесе җитми, монысы килешми, өйләнешеп бер ел яшәмиләр. Ай, карахтерлар килешмәде, җеннәребез туры килмәде диләр дә аерылышып куялар. 9 машина яллап, шәһәр әйләнүгә, фото, видео төшерүгә, туй залы арендасына, күлмәк балдакка алган кредитларын ата-аналары түләп бетерергә дә өлгермәй. Булар инде прощай навеки, наша встреча была ошибкой диләр дә гундалай төрле якка. Минем әти, әни белән 50 ел гомер иттеләр. Үзем дә, Аллага шөкер, кире беткән Бакир абзаң белән 37 ел яшим. Тормыш юлы аларның да, безнең дә сикәлтәсез гел туры булган, җилләре гел арт яктан гына искән дисең мәллә. Исмини. Әти урман каравылчысы иде. Үзе еш кына эшкәләде дә. Тормышка файдалы, мал табар ир булса да, бик шәүшәләк, юк барга бәйләнә торган гадәте белән әнинең теңкәсен корытты. Ник оегымның тишеген кара җеп белән ямадың? Нигә кыймакның бер генә ягын майладың? Ник мин кайтуга мунчаң әзер түгел дип җилгенә үтәйде. Әни ничек түзгәндер ул кыланмышларга, бахыр сабырда булды инде. Мине дә әни өйрәтте түзем булырга. Үз авылым егете Бакирга кияүгә чыктым. Эшчән булды, йорт салып кердек, башка чыктык. Тик килен кайныш туфрагыннан дигәндәй, әти кебек бәйләнчеклеге бар иде. Ә мин кызу канлы, яшь, сүзчән. Әни түзсә, мин түзә торган түгел. Сүз әйтүе була Бакирның. Кабынам. Оша тәлинкә, оша таба, башына табагы белән кабырган камырыма каплаган чаклар булды. Эшеп кайтып нидәндер канәгатьсезлек белдерсә, менә тотыннам 2 сүзенә 4 белән җавап бирергә. Ник эштең, каян акча алдың, кем белән, син эшеке белән гомер итмим, аерылам дип, әниләргә кайтам да китәм. Минем аерылулар ешая башлагач, әни миңа, син кызым ирең бәйләнгәндә ник дәшәсең соң? Дәшкәч игътибар итү була. Ә ират игътибарны ярата. Сүз артыннан, сүз каш астыннан күз ызгыш талаш китә. Әллә эшең беткәнме булын кадәр йортыңда? Талашка вакыт әрәм итәргә. Бакир тавыш күтәрә башласа, көянтә шиләңгә, алда иң ерак шишмәгә суга кит. Барып җиткәнче син суынасың, син кайтканчы ирең басыла. Анда да тыңламаса, бакчаңа чык, чубута. Бер сүз дәшмә. Телең кычытса, кычыткан чәйнә диде. Аерылам дисәм дә, яратып барган иремне ятка калдырасы килми бит. Колак салдым әни сүзенә. Дәшми түзеп карарга булдым. Бакирның кәефсез чагы булып, миңа төртелеп тора башлый икән, тотыннам малай йөгереп эш эшләргә. Теге мырлый, мин кабалана эшли башлыйм. Читтән караганда сәер тоелгандыр. Мырлый да, попутный сүз ишетмәгәч, аптырап миңа карап тора башлый теге. Мин кычкырып әйтәсе сүзләремне эчтән генә кабатлап, аты юлы белән пышылдап кына моны сүгеп,
бәрәңгемне утыйм, алмағачларымны ағартам, мишемне сылыйм, идәнемне юам, шеби ашатам, ашу белән йөгергәч, өчләтә эш эшлим. Иртәгәгә дигәнен дә бүген эшләп бетерәм. Абзыең мондый борылыштан шүрләбрәк тә куйды бугай. Аңлашылмас нәрсә куркыта бит ул. Үпкәләмә, холкым шундый инде, гафу ит, дия башлады. Шул моментта, шундый шул син, хайван, яшьлегемә әрәм иттем, син юнсезгә диясе килә дә бит. Юк, әни әйткәннәрне искә төшерәм дә тыйынкы гына. Син шундый да, аның каравы, мин бит сабыр һәм акыллы. Юк барға ихтибар итеп сүз ирештереп тормыйм әле. Берәү булса башың ярыр иде, тик син бәхетле инде, сабыр әсмәләкте хатынлыкка. Кадеремне белсәң, хөрмәтемне күрерсең, дидем. Абзаң басылып калды. Элеккечә дулап ябырылмый башлады. Хатын кызның кырыкмаса кырык эшен бүлешергә кирәген дә әни өйрәтте Бакирга. Бер көн шулай абзаң эштән кайтып төште. Эшем тыгыз, шакша булыйм. Әни миңа булышырга кергән. Бүген бәлеш сал дидем бит мин сиңа. Ник шуны эшләмәдең, күпме генә вакыт кирәк аңа ит белән бәрәңгене камырга урап, мишкә ату авыр булдымы, булдыксыз, ялкау дип мине ирештерә ирем. Инде ут булып кабынырга торганымны күреп әни Бакирга: "Әйдә безгә, кияү, бәлеш ташарсың", дип җитәкләп диярлек моны үзләренә алып китте. Бәй, мин әйтәм, бәлеш тыктым димәгән иде әни. Ник миндә дәшмәде соң бу бәлешкә, дип үпкәләп тә куйдым. Бер сәгать үтте, юк булар. Артларыннан киттем. Әни миш ягып, күмер тарткан, камыр баса, бәкер өстәл янында ит белән бәрәңге турый, бәлешкә эшлек әзерли. Маңгайлары тирләп чыккан, дәшми генә эшлиләр. Шулай бергәләп бәлешне әзерләп мишкә тыктык. Бер дә озак түгел, кияү, үзең күрдең, ит белән бәрәңгене турыйсың да камырга урыйсың, үзе пешә ул шунда, кияү. 2 сәгатьтә үтми пешеп тә чыга. Икәү әүләсәң әле тизрәк тә пешә, дип куйды шул чак әни бахыркаем. Хатыныңа азрак булыштың күсәк, бәлеш сораганчы башта эшкә ярдәм ит, дип дырфаланса тавыш китә, әни начар булып кала иде, болай. Абзаң үзе күрде бәлешне җиренә җиткерү өчен күпме вакыт сарыф ителгәнен. Менә хәзерге яшьләрне өйрәтәсе иде шул хәйләле хикмәтләргә. Карахтирлар килешмәде дип, өйләнешү белән гаиләләрен таркатып атмаслар иде бәлки. Вагон тәгәрмәче тавышына ияреп, Әсмә апа сөйләде дә сөйләде. Өлкән буынның гаиләгә булган карашы замана яшьләренекеннән ни дәрәҗәдә аерылганын уйлап, мин аны тыңладым да тыңладым.